Қаршы алабыз, Әдімхи, Әлмәт. Табими, яшәргә дә яшәргә. Үзебезнең видеоблог белән без популяр киноларның татарча трейлерларын тәкъдим итәбез. Экранга игътибар. Фәридә, сот әле. Юк, сатмыйм. Сот инде зинһар өчен. Bundan соң ярамый. Сот инде. Закон буенча ярамый. Законопослушный гражданин. Фәридә, сот инде. Сатмыйм дидем бит. Зинһар өчен. Мә. Чудо-женщина. Әгәр мине сайласагыз, авылда юл салам. Барыгызга да су кертәм. Зарплаталарны күтәрәм. Ла-ла ленд. По-татарски так петь нельзя. Значит, если залы полные, значит, кому-то он нужен. Звездные войны. Мин бүген иртән гөмбәшик кыздырдым. Ашыймызмы? Отряд самоубийц. Тәмле. Выживший. По всем объектам, где мы идем с отставанием от графика. Или Анвара еще нет, но ежедневно каждый объект по объемам и не только количество людей считать надо, объем выполненных работ. Король говорит. Нәрсә, кызым? Анда бабай килә. Ходячие мертвецы. Әдемхи кебек командасы. Рәхмәт. Табими, яшәргә дә яшәргә. Яны күтәрәбез дөньяны туздырабыз дип. Әтияни танышыгыз бу Илдар. Без аның белән өйләнешергә җыенабыз. Эй, татар жігіті екеніз. Исәнмесіз?